Без хәзер искиткеч чорда яшибез. Әле кайчан гына телгә алып сөйләргә дә курыккан юрамалар бүген фән нигезендә тикшерелеп гәзитләрдә языла. Телевизордан да ул темага күп төрле тапшырулар күрсәтәләр. Тик аларның исемнәре генә үзгәреп тора. Мәсәлән, халык телендә фәрештә дип йөртелә торганнарын хәзер НЛО дибез, сихерчеләрне экстрасенс, күрәзәчеләрне феномен, җин-пәриләрне полтергейст диләр. Тагын әллә нинди галәмәт атамалары бар. Тик ни дисәң дә асылы бер инде аның. Тормыш никадәр катлауланса да, халыкның шушының ише серле нәрсәләргә кызыксынуы һич тә кимеми. Киресенчә, кайсы гына гәзитне кулыңа алсаң да, белдерүләр битендә эш күрәм, 77 чирдән дәвалыйм, сөйгәнегезне кире кайтарам, бозымнардан терелтәм дигән белдерүләр күбәйгәннән-күбәя генә бара. Димәк, халык да ышана аларга. Югыйсә кәрт ачып язмыш юрап баючылар булмас иде. Кайберәүләр мондый нәрсәләргә көлеп кенә карый әлбәттә. Шулай да ниндидер серлелек туманына уратылган кайбер вакыйгалар барыбызның да кызыксынуын уята. Кечкенә чакта әбием сөйләве истә калган. Ул безнең районның Сарсыз авылында яшәгән. Сугыш елларында тылдагы хатын-кызлар кичләрен фронт өчен бәрәңге киптерә торган булганнар. Моның өчен колхоз Сарсызда 2 гасыр элек салынган әлүн өен биргән. Җинле өй иде ул. Чиратлашып утырып бәрәңге турый торган идек. Бергә эшләгән хатыннарның әле берсе, әле икенчесе ниндидер шәүләләр күрүләрен сөйли иделәр. Үземнең дә кинәт янымнан узып киткәне булды туман кебек нәрсәнең. Тәрәзәгә эленгән чүпрәк япманы без ябабыз, арт белән борылган арада шул пәрдә кабат ачык була. Дугаларымны укып, шаяртма җен, тимә миңа, атанаңны кыярмын, дип пышылдый идем. Аннан мич алдына тезгән табалар бер дә тик тормый иде. Кич яхшылап юып тезеп китәбез, иртән килүебезгә кайсы кая таралып сибелеп беткән була. Кайбер көнне әйбер алырга мич башына менгәндә ниндидер бер көч шундый җиңел итеп күтәрә, кеше эткән кебек була иде. Худайның хикмәте нинди галәмәт булгандыр, алай зыян салмады үзе, дип сөйли иде әбием. Әти белән әнине яшь белгечләр буларак Абалаш авылына ветеринарлар итеп җибәргән булганнар. 1959 елның җәе булган бу. Бик кызу көннәр тора иде дип сөйләгән иде әниебез. Төнлә иссегә чыдый алмыйча ишек алдына чыктым. Урнашкан йортыбызның бакча башында калкулык башлана. Аннан Арынарат урманы. Шул таулы җирдән зур фонарь яктыртканына игътибар иттем. Ныклабрак карасам, фонарь түгел, тәлинкә формасындагы ут шары икәнен аңладым. Куркуымнан катып калдым башта. Тавышы да юк үзенең. Ул чакта НЛО дигән нәрсә турында ишеткән юк иде бит. Берничә минуттан аңыма килеп, өйдән атаңны өстерәп диярлек алып чыктым. Төннең әле караңгы вакыты иде, берләр булгандыр. Шаклар катып икебез дә шул диаметры 5-6 метр чамасы тоелган утлы тәлинкәгә карап бактык. Атаң күршеләрен дә уятып чыгарды. Унлап кеше шул сәер нәрсәгә карап, ах-ух килеп тордык. Менә ул әйбер күтәрелә башлады. Төрле якка дистәләгән ут көлтәсе кебек нурлар сузылды. Нурлар безгә дә юнәлде. Әгәр бу аппарат эчендә галәм кешеләре булса, алар безне күргәннәрдер дип уйлыйм. Шулай берничә секунд эчендә тау өстеннән күккә күтәрелде дә, дигәнче юкта булды бу тәлинкә. Шактый вакыт аңыбызны җыя алмый, ни булды бу дип карашып тордык та, кирип яттык инде. Колхоз кешеләре бит, барыбызга да таңнан торып эшкә барасы. Еллар үткәч кенә телевизордан күреп, радиодан ишетеп, НЛО күргәнебезне аңладык, дип сөйләгән иде әниебез. Юраулар, багулар турында сүз чыкса, тагын бер кызыклы, тик фаҗигале тәмамланган хәл исемә төшә. Студент чакта барда кәрт ачтыру, төрле юраулар белән мавыга бит. Бер таныш кыз белән без дә Анна исемле түтигә язмышыбызны белергә теләп кәрт ачтырырга бардык. Алабуга шәһәренең иске өлешендә урнашкан тәрәзәләренең
урамда йөрүчеләрнең аяклары гына күренә торган барак сыман йортта яши иде ул. Хәзергедәй хәтерлим, подвалга охшаган, стеналары дымланып торган фәкыйрь генә бүлмәдә безне бер карт кына апа каршы алды. Башта иптәш кыз юрарга теләк белдерде. Түти кәртен ачып салды да ай вайлый башлады. Кызның кулларыннан тотты. Мин бәхетле булырмынмы, апа, дигән соравына җавап бирмәде. Кәгазь килер, юл төшә сиңа, дигән сүзләре хәтердә калган. Аннан соң зур авырлык сиңа, кызый, күтәрә алмас авырлык, таш авырлыгы һәм диде дә сүзләрен әйтеп бетермәде. Барыгыз, бар, чыгып китегез. Барыгыз, бар, дип безне куып чыгарды. Жүләр булды бу карчык дип кайтып киттек. Бер айдан туганнарыннан кайгылы телеграмма алып шушы кыз юлга чыгып китте. Берничә көннән авылыннан аның үлеме турында хәбәр иттеләр. Авылларына кайтканда бик каты өйрмә кузгалган, җилдән качып кызый автобус тукталышына ышыкланган. Тукталыш җимерелеп авыр плитә астында калып үлгән мескенкәем. Моны ишеткәч килт итеп Анна Түтинең аңа әйткән сүзләре искә төште. Кәгазь, юл, авырлык, авыр таш дигән иде бит. Әстәгъфирулла дип куйдым. Туры килүен кара син аның. Димәк, Түти алдамаган бит. Кызның тиздән үләсен алдан белгән. Шуны әйтәсе килмичә безне өеннән куып чыгарган икән бит. Без аны жүләр дигән булдык. Ишеткән, күргән шушы хәлләрне уйлыйм да, без белмәгән яки безгә белергә ярамаган ниндидер серле көч бардыр бу дөньяда дигән фикергә киләм. Сезнең хөрмәтле тыңлаучылар, сәер, мөгъҗизалы вакыйгалар шаһиты булганыгыз бармы? Булса, языгыз комментарийларга. Иң кызыклы вакыйга авторын безнең каналдан бүләк көтә.